Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Камил абый, безнең Татар информга килүегез өчен бик зур рәхмәт. Сез бит инде театрның тарихы, бөтен язмышыгыз Әлмәт театры белән узган. Әйдәгез, сезнең Әлмәт театрында эшләгән чордагы күңелле мизгелләрне һәм күңелсезләрне дә искә төшереп узыйк әле. Шуннан башлыйк. Шулаймы? Аның күңелле мизгелләре күбрәк булгандыр инде. Күңелсезлекләренә караганда. Әлмәт театрыннан 64-нче елда эшли башладым. Октябрь айында. Менә хәзер үзегез беләп карагыз, ничә еллар үтеп киткән. Һәм шушы театрымнан бер кайда күчмәдем. Йөрмәдем, шунда калдым, шунда хезмәт иттем иҗатына. Беренче еллар бик авыр иде. Чөнки транспорт юк бит инде, атларда йөрдек, тракторларда төшеп калып, шуның артларыннан да шулга квартиралар. Беренчедән авылга барабыз, квартирага төшәргә кирәк бит, гостиницалар юк. Кар, буранлы, шундый көннәр белән үткәннәр, ләкин барыбер үзе менә шу авыр булса да күңелдә рәхәт мизгелләре калган, сагыну ул елларны. Авырлыклар булды. Ләкин беләсезме, клубларда бит әле анда сәхнә артлары юк. Утырасың, грим бүлмәләре юк. Шундый уңайсыз, менә аның күңелсез яклары дип шуны әйтәскә, ләкин барыбер ниндер иҗатка үзеңнең ниндер иҗаттан рәхәтлек алгач, шатлык мизгелләрен ул онытылган. Алар менә хәзер авыр сымак түгел, ничектер матур хатирәләр булып искә төшәләр. Авылларда йөрүләр, һәммәсе дә. Без бит инде ничек килеп кирдек? Абдулла абый Юсупов 64-нче елны яшьләр кирәк булгач, театрда студия сымак шундый бер курслар ачты. Анда Гариф Ахунов, аннан үзебезнең өлкән артистларыбыз, Ләлә апалар, Закирия Елимовлар, алар укыттылар безне, Зәкия Туишева. Шулай итеп без инде анда бер 3 еллап рольләр дә уйнадык, массада, һәм менә шу курсларында үттек. Абдулла абый инде безнең беләсездер инде искиткеч режиссер, педагог, ул театрга яңа сулыш бирде. Ул килгән елларда без инде аның итәгатьлегенә, аның сабырлыгына соклана идек. Шулай итеп, Абдулла абыйда мин беренче спектакль уйнадым. Переводлар иде ул. Как управлять женой, Джон Флетчерны кыбыва инде, бик матур барган комедиялар инде алар. Аннан еллар үткәч бит, Абдулла абый инде олы яшьләрдә пенсияга вакытында эшләде безнең белән. Гали Кәримов Хөсәенов килде театрга. Менә ул инде кабат бер яңа сулыш өрде. Ул килгәч эшләү методлары үзгәрде безнең. Теге фикерләү, тирәнлек, ичке дөнья дигән әйберләрне ачып, без инде кабат яңадан менә шу иҗат мизгеленә чумып, аның белән шул кадәр гаҗәеп нык күтәрде театрны, искиткеч. Тагын нәрсәләр, ул еллар менә хәзер инде барсы да хәтердә түгел, күбрәк булды инде русча ләкин тәрҗемә әйберләр уйналды безнең. Менә барабанщица Леоновның ул бездә барды, барабанчы кыз булып. Нашествие Леоновның рус әйберсе бит инде. Ул елларда тамашачылар бик матур кабул иттеләр. Әйбәт карадылар. Юк инде, юк, алар инде шулкадәр менә бит инде Абдулла абый урында киткәннән соң аны куйды Сабир Агымбаев, аны беләсез бит, һәммәсе дә тамашачыларыбыз да белә, ул Мизелия театрында эшләде күп еллар, аннан безгә килде. Бездә куйды. Крион уйнадым, Антигонада, Ануйның, асын Гали Кәримов куйды. Әлбәттә, ул инде әле без төшенеп бетмәгән яклары. Образны Крион, аны уйнар өчен бик күпмедер тарихи изләнүләр укырга кирәк күп әйберләр. Әле бит киендем дә, патша булып чыктым да, уйнадым да, кирәк киттем түгел. Шундыйрак авырлыклар булган. Мин авырлыкларны менә нәрсәсе белән җитәкчеләр булып эшләдем, администратор итеп чыгаралар. Өстәмә инде яшьләргә сезгә бирәбез дип тракторларда, ул батты, бураннар, автобуслары авылдан авылга йөрергә кирәк. Без 3 группа эшләдек. Бер группабыз әзерли спектакль, икесе йөреп тора. Шунсыз яшәп булмый. Акча кирәк тамашачы. Башкорт якларында йөрдек, гаҗәп еллар иде. Тамашачы үлеп, көтеп алалар иде бит безне. Шул кадәр. Авылларга барып төшәбез, алар әйтәләр. Хуҗабикәләр инде, кайсы фермада эшли бит инде, балалар күп, 7-8 бала, аларны спектакль күрсәтәсе килә. Әлменә без кичәдә сөйләштек. Ул бәлки шушы буыннан буынга тамашачы тәрбияләү булгандыр, бер уйлаганда шулай бит.
Biz аларны спектакльгә кертер өчен алар безне кертәләр инде, кунак әйтәләр, мунчасын ягага шәп инде. Иртүк торып ишеккә китәләр. Мен әйтәм, ничек ул тамашачы шулкадәр җылы кабул иткән, сагынып көтеп алабыз диләр иде. Аннан сез уйнап биткәч, спектакль турында тагын 2 айлар дәвам итәбез шул фикерне дип. Менә ул бик матур хатирәләр булып күңелләрдә калган. Менә сез үзегез дә бит инде баш режиссер булып эшләдегез, ул чорны ничек искә аласыз, нәрсәләр куйдыгыз? Ничек ул менә үзең башкалар өчен дә җавап бирү, бөтен репертуар өчен җавап бирү? Искиткеч зур җаваплылык. Аны үзе эшләмәгән кеше белмидер. Ул мин махсус режиссер булам, театрның баш режиссеры булып эшлим әле дигән әйбер булмады. Зәки апабыз китте, авыруда ул, юк инде тарталым бер кимдә калмады, килүче юк. Китте ыгызыглар коллектив арасында, шуннан мәдәният министрлыгыннан тәкъдим иттеләрен алынып каралды дип, чөнки минем таныш коллективым. Шуңа күрә менә ул үзенең коллективның, Әлмәт театрының, аның иҗат коллективын югалтмас өчен алынган әйбер. Һәм әйбәт кенә эшләдек, бик матур спектакльләр чыгардык. Коллектив бик хөрмәт итте дип әйтергә курыкмыйм, чөнки һәр вакытта хөрмәт итеп, кадерләп торалар иде. Авыр. Шуннан да менә Әхмәдихан Дүртәбинне спектакльне эшләгәннән соң үземнең 60 яшьтәге юбилейда булса кирәк инде. Үзем уйныйм, текстым югала, тегеләрне күзәтәм, чөнки мин куйган спектакль, үзем турында уйланым да, менә шундый хәлләр булгалы инде. Спектакльләр без беләсезме, балалар спектакльләрен бик күп уйнадык ул елларда бит Тамара ханым эшләде, Сулейманова директор булып, балалар спектакльләрен оештырып, көндез һәр көнне атна сайын диярлек татар телендә, әле переводлар юк иде ул елларда. Татар балаларына спектакльләр уйнадык. Мин куйганмын 8 спектакль балалар өчен генә дә. Булай инде Осылның айлы кешеләре, мин эшләгән спектакльләрдән, аннан Данил, кем әле безнең, Данилнең, кара, фамилиясе, Салиховның Шукрак драмасын эшләдек. Без ул күләмдә әйберләр инде алар. Әхмәдихан Дүртәби, кара үзем куйган әйберләрне хәрәм табарам икән инде. Вакытта балалар әйберләре куеп, балаларны тәрбияләдегез дә, хәзер ул кешеләр зур булып үзләре тагын сезне карап. Өлкән тамашачы булып киләләр алар, шушы кадәр. Балалар үзләре гаҗәп инде, гаҗәп. Мин үземдә бик яратам. Гомумән балалар спектакльләре, балалар өчен эшләргә яратам. Алар бер катлы рәхәт, кабул итәләр, шандырырга кирәк. Шулай итеп, алар тамашачылар. Хәзер дә ничек әйтим инде, менә шунысы рәхәт бер театрда. Безне инде зур шәһәр түгел, Әлмәт тамашачысы һәр вакыт безнең хәлне белеп тора дигәндәй шалтыраталар кайсы вакытта, нишләп уйнамыйсыз дип тиләр, нигә кимчелекләрне әйтәләр, җитешмәгән якларын тәнкыйтьлиләр, менә тамашачы белән бергә кайнашып яшибез. Әле теге елларда ничек иде, безнең Габдулла бик кая инде алай берләрендә, тамашачы белән фикер алышу, конференциялар үткән, спектакль бетә, авылларда шулай эшләп бирдек. Күп вакыт ул бик әйбәт әйбер. Һәм Ояз абый Гыйләҗев менә шушы тамашачылар фикереннән тупланган, мин язып барып алып кайтмага тапшыра идем фикерне. Әгәр дә бик сагынсаң, спектакльне дәвам итеп, әткәй җырлый да пьесасын язды. Менә шушы тамашачылар фикереннән. Гаҗәп матур барды, тамашачылар бик матур кабул иттеләр уйларны. Кай спектакльне хәзерләп, үзегез уйнаган, тамашалардан кай спектакльне яңартасыгыз килә? Икенче образга, уже үткәнрәк образга. Аларның барсын да яңартасы килер дә инде. Әлбәт булай уйлыйсың, хәзер еллар үткәч, нәрсәдер тоясың, сизәсең, еллар түгел бит инде. Чыктым да матур итеп бастым да матур эшләдем дә, кызлар гашык булдылар. Хәзер уйлыйсың, кара инде, нишләп бу образны мин шулай эшләдем дим. Менә бүген уйнасам, бөтенләй башка төрле. Ул шулайдыр инде, еллар үткән саен һәркемнең дә менә шушы кадәрне инде. Менә ул ай булмаса да Мирзанур бит инде, Намира Кузай белән үзем башлап киттем инде. Эшләдек ул елларда да ничектер. Аннан миңа бик күчү авырды, теге еллар бит инде ул герой-любовник тибез бит инде театрларда. Менә бер штамп инде ул, тегендә мәхәббәт. Бүтән спектакльләрдә шулай килде. Али Каримович әйтә, "Әйдә, булай булмый бит. Сине кортлар ролен уйнап калырга кирәк." Шамс Камәрдә Әблиевның Юнус Карт ролен бирде. Мин шул кадәр җиңел кирип киттем, миңа ничектер җиңел тоелды. Хәтта тәнкыйтьчеләрдә тутышлар, шулар эшләнгән, мин аны эшләмәдем, алар шулай тоелган мин ул. Картлык менә шулай. Үзгәртергә иде бит, хәзер юк инде, үтте еллар, алар барысы да үз заманы өчен төгәл эшләнгәндер инде күрәсең. Әйтегез, бу
Ayılmatayımız var. Daha bir iskalı. Damira Kuzey'le oynayalım spektakliniz bitindi sizin. Tarihinin bir yok yıldızı bitindi. Ол спектакль Домира Гомемен актриса, ғажайып. Татар актрисында Домира кебек характер, Домира кебек ишкінің yolu юктыр кебек тойлайын мен. Чөнки без аның белән бөтен спектакльләрдә партнерлар булдык. Ул бит инде театрны училище бетереп килде. Безне Гали Кәрим җибәрмәде. Чөнки без сез монда кирәк әле, без калдык, Домира бетереп кайтты. Спектакльне бик яратып эшләде Домира. Ғажап. Менә бу ой булмаса йолдыз барда. Мәдинә образы бит инде. Шул кадәр ниндидер мөләйем дә, характерында таптыланың. Гомумән айрым бер характерда кабатланмас. Шуңа күрә ул яратылды да. Әсәр дә әйбәт бит инде. Әсәр дә шагыйрьләр түгел. Домира без турында менә сагынып искә алабыз. Бик иртә китте бит. Бик иртә. Шул кадәр. Ул әле хәзер дә безнең янда сымак тыйла. Башабыз сымак. Менә шулай еллар үтеп китте. Иң матур. Без аның белән барабанчысында бергә эшләдек. Бергә эшләдек. Спектакльне туздырдык. Интересный, бик кызыклы образ иде. Миранда Алиевна да төп рольләр. Крион менә ул Антигонны уйнады. Әлбин аның белән шактый күп. Аның үзе дә спектакльләр куйды бит ул. Менә Рөстәм агайның Мингалимовның 3нче бүлмәдә яшен ул куйды, ул телевизордан әле күрсәтәләр. Бик матур спектакль. Әле яшьлек еллары булганга мен үлеп, сагынып карыйм, онытылып. Менә шулай итеп Домира без үзебезнең театр ул бер якты йолдыз булып калды. Ул хәзер дә шулай, без аны бик сагынабыз. Яшьләр дә аны беләләр, күп яшьләр. Әле кайсы авылга барып, гастрольгә барганда да, Уфага баргачмы куядыр, әйе, без Әлмәттән, теге елларда без хәзер Уфада яшибез. Сез бит Мирзанур дип дәшәләр. Мин әйтәм, әйе шул, оймасагыз, куядыр авылларга чыкканда, без әле 5нче класста укыйдык диме шунда. Әле 6дайыкмы карадык, тәрҗә аша, кертмиләр иде, сөйләр хәзер өлкәннәр бит инде. Менә күңелләрендә калган спектакль. Үкенү, шул кадәр. Безне бит шулайрак яшәештә дә кешенең исән сау вакытында аны кадерләү, аңа инде игътибар, аңа да мөнәсәбәт юк. Менә киткәч сагынабыз, кадерлибез, ләкин соң күнү бар. Менә хәзер сез бүген бик талантлы актриса Наилә белән бергә уйнаган партнерлар булып, Наилә менә бик сезнең кебек үк менә ул да көчле энергетикалы актриса бит инде. Шул кадәр. Ике менә шушы көчле энергетикалы актерга бер сәхнәдә сәхнә тоту ничегрәк ул? Аның белән бергә. Ул бик әйбәт. Беренчедән Наилә без менә безнең Домира кебек үз характерындагы актриса. Күп ничек дип әйтим инде, тирән актриса. Аннан төрле образларда төрлечә бик күп спектакльләрдә аның белән дә партнер булырга туры килде. Менә ул чыннан да, беләсеңме, ул менә Наилә белән уйнаган вакытта миндә шулкадәр җаваплылык нәрсәгәдер. Үзеннән үзе башка образларга караганда, аның да бәлки шулайдыр инде. Менә без аның белән чиктер килешеп, баштарак ниндидер кабул итмәгән әйберләр дип бар инде. Шәкелттән түгел, нишләп алайсың әле, нишләп булайсың әле дип без инде шулай. Нигә булай түгел, шулай күрәсе килә. Булай партнер буларак искиткеч. Әйбәт артистка. Безнең гомумән артистлар әйбәт, ләкин барысы да бит тигез түгелләр, төрле характерлар. Наилә, Домира менә алар инде шәлекле, икесе дә Камалдан килделәр. Башта. Кайсы партнерларыгызны сагынып искә аласыз? Минем партнерларым да инде кемнәрсең әле? Сәкинә Минханова, менә ул да бит инде юбилейларына якынлашып килә. Әле Аллага шөкер, сез дә картаясыз дип көлдерәм алар, мин генә түгел дим. Рошания, аннан бит инде Луиза белән без күбрәк булдык инде, Султанова, Роза Салихова. Кемнәр күпләр инде хәзер яшьләр белән дә. Ләкин барыбер менә шу элеккеге безнең школада дип инде, безнең белән бергә аралашып эшләгән, образларын тудырган актрисалар белән эшләү ничектер миңа җиңелрәк. Яшьләр талантлы, бәлки алар да башка мәктәп үткәннәрдер. Әле шуңа күрә ничектер төгәл генә алып китү авыррак. Әле аларның нигә төшенергә кирәк бит инде, алымын аңларга кирәк. Менә без инде һәммәбез дә әйтәбез, мин дә әйтәм, үземдә дә минем инде хәзер кайсы вакытларда картая тел
татар театрында татар тілінің жетмеуі үшін борчулана бирәләр. Ә менә килгән яшьләребездә күбесендә теге елларда әле ул ничектер бар иде, саклана иде. Әллә игътибар итмибезме? Килгәч кенә эшләү авыррак алар белән. Яшьләребез бик күп килде бит безнең. Гаҗәеп талантлар. Искиткеч. Сакланып карады. Исемнәрен онытып бетерәм инде кайсыңга. Һәммәсе дә бик ягымлылар, алар бик игътибарлылар. Шулай рәхәт алар белән эшләү. Репертуарда ничә спектакльгез бар, Камил абый? Ничекме? Репертуарда ничә спектакльгез бар? Репертуарда безнең мин төгәлгән әйтәм. Сезнең үзегез уйнаган. Мин уйнаган, минем 6 спектаклем бар хәзергә бара торган. Туган тумаша калды инде ул. Безнең бер акциябыз китеп барды. Үзмак капкасы, Масагыйләш фәсәрәбенчә эшләгән менә бу Кошаклар, мәсәлән инде соңгы спектакль, Утрау, аннан тагы нәрсәле ул? Дүртәви һәм Әхмәди, бәлки шуны менә күтәрәбез дип торабыз әле, минем юбилейга чык булдыр тагы. Бик яратам ул бабайны, тоже ил бабайы, Әхмәди карт. Менә шундый образлар. Менә тәрҗемәсәләрдә уйный бит митәкне. Уйн татар әсәрендә татар образын уйнау һәм тәрҗемә әсәрендәге образны уйнауның нидер үзенчәлеге аермасы бармы аның? Менә мин урыс картын уйнадыгыз. әйтеңдә. Ну, азрак бар инде ул, ләкин тамашачы ничектер аларны айрам икән. Менә бу урыс карты, бу татар карты, әлбәттә инде урыс карт белән Шәмс камердәге бүген бассейны айырыла бит инде нәрсәсе беләндер. Ләкин аларның ички яшәешләре, ички дөньялары бөректер сымак тоела миңа. Менә бу спектакль бит шу кадәр гаҗәеп карала. Аны биреү дә, нигә тәрҗемә куясыз дип әйткән кеше юк әле. Син кай Милли геройны уйлыйсыз инде. син кайда, но шу кадәр алар бардыр инде. Мин үзем дә яшь вакытларда, тагын тәрҗемәгә куйганнар, яратмый идем, нишләптер. Эшләргә дә авырсымаган инде, урыс нашествиедә авырулар. Ана бит әле классик инглиз драматургияның шу кадәр авырулды. Әлбәттә укырга кирәк, күбрәк алырга кирәк, җыярга кирәк шундай әйберләр. Ул спектакльләрдә барам, мин шулай барам, ни генә милләтне уйнасаң да, спектакльләрдә милләт чуктыр дигән сымак тоела миңа. Эшләптер. Кеше бит. Аның яшәеше, аның ичке дөньясы, аның карашы дөньяга. Әлбәттә, безнең татар тамашасы ул инде күп башка халыкларга караганда дип әйтим, башка милләтләргә гына нидер нәзбреклерәк, итәгатьлерәк, күңеле ничкә күңелле, рухи байлыгы өстенрәк сымак тоела. Шуңа күрә алар үзебезнең татарлыкны күбрәк кабул итәләр инде. Үзебезнең милләт әйберләрен. Шуңа азрак бардыр дип инде аерма. Сез укырга китә алмаган идегез. Билем булмау ул барыбер сиздерәме? Әллә талант белән генә бөтенесе барыбер хәл ителә? Юктыр. Талант ялына белеме дә кирәктер аның. Менә безгә мөмкинлек булмады бит укырга. Ничектер, әгәр дә талантлы кеше үз өстендә эшләп, күбрәк китаплар белән, тарих белән шөгыльләнсә, халкын белсә, милләтен, ул инде бик зур ярдәм итә. Уку әлбәттә кирәк. Сәхнә хәрәкәтләре, алар бит инде тегеннән киләләр, һәммәсе дә пластиклар алар, вокал. Без монда үзебезчә тырыштык. Еллар үткән саен сәхнәгә чыгу авырлыграк биреләме? Әллә тәҗрибә белән киресенчә җиңелрәкме? Юк, барбер дулкынландыра. Нигә шулай? 50 елдан артык бит хәзер шушы сәхнәмдә спектакль барбер дулкынландыра. Юкса бер нәрсә, 100 нинди генә образлар уйнамаган бит инде. Юк. Ул ниндидер дулкынлану булмаса, ул әйбәттә булмас иде сымак инде. Хәзер беләсезме, азрак яшь вакытларда калтыраулар бар, менә бу дулкынлану бит инде. Картайгачтан ничектер җиңелрәк каралган сымак. Мин бит бу этапны үттем дигән кебек әйберләр бар. Аннан искә төшәйин, тукта бит әле. Менә мин хәзер шушы яшьтә мин тамашачы буларак беренче пәрдә ачылуга мин геройны күрәм. Кыяфәт, чибәр, кызлар, актриса, кем ул? Дошман булганда немецме, башка милләт кешеме, әшәк кем ул, киреме, аны кабул итәм тамашачы буларак актерны.
Шуңа күрә хәзер бит инде безнең уже картайган, без тотышлар, тамашачы әйтәм, нишләп ул картны карап утырырга тиеш була инде, якын итеп дигән әйберләр булар. Менә шул нидер авырлык бирә. Тамашачыга, инде образга кирип киткәч, ул унытыла. Берсе калмый. Ауыр еллар булды, 90-нчы еллар, акча бирмәгән еллар, тамашачы, театрга йөрмәгән вакытлар. Андый вакытта ничек үткәрдегез? Китергә дигән омтылышлар булдымы? Мәсәлән, гаиләдә ике артист булу, кем тамагыгызны туйды? Менә беләсезме, нишләптер бу әйберләр башка да килмәде. Әгәр китүчеләр булды, үзебездән дә күп киттеләр безнең. Акча җитмәде. Без инде әле ике бала, аны сөйрәп бит гастрольләрдә йөрибез. Карагыз әле, кем мәҗбүр иткән безне шулай бергә? Өйдә урын юк, Луиза белән балаларга өйдә йоклар. Мин сарай башына алып киткән печәнлеккә, сонда йоклар, башка урын юк. Йөрдек. Эшләп шулай. Юк инде менә шул биргәнлекме, нәрсәсе белән алгандыр ул иҗат. Мин яшьтән гашыйм инде театрга. Ул теге елларда 56-57 елларда идарәгә барып, авылда радио юк бит. Татарстанны, Казанны тыңлыйдык. Мин үзем Башкортстаннан, Туймаз районыннан. Бер җирдә генә радио алгач, безнең укытучы апабыз татар теленнән ул безне әзерли алып бара. Бина ул ишетелмиләр, шатырыштар начар. Аны сөйлибез әле, озак итеп, менә шулай. Мин артистларның берсендә исемен белмәдем. Туймазга килгәнче, Әлмәткә килгәнче Шәүкәт абыйларны мин 57-нче елны караганмын икән. Искиткеч, менә мин аларның Шәүкәт абый, Наилә ханым икәннәре монда килгәч кенә белдем. Әлмәт театрына эшкә килгәч кенә. Беренче мәхәббәт. Мин шул кадәр бәхетле бер Наилә ханым әйтмәде. Мин сезне былай күз алдына китерәм дип әйтеп әйтте инде, әмма зурайды бит инде хәзер. Менә шул кыстыра инде беренче мәхәббәттә андагы сөйләм, татарча сөйли, саф итеп сөйли, акцентлы булган инде ул. Безгә инде теге яклар халкына инде без инде бармаем, кайтмаем, нәмәкәй, нәмә безгә җитә калды. Менә ичмасам театр, менә ичмасам актер Рафкат абыйлар уйнады бит анда, Шәүкәт абый. Гаҗәеп бит. Алар яшь вакытлары, 57-нче еллар. Менә шундый хәтердә калган истәлекле спектакльләр. Менә шулар күрәсең итергәндер инде, тәргеш биргәндер. Аным эшләп башлап китте дә, пиала заводында эшләдем дә Туймазда. Анда оештырдым драма түгәрәге. Үзем эшлим, берәү дә кушмый. Хәзер коллектив әйбәт кенә йөри башлады, язылмаган законнарны куйдык Юнус абыйның. Правком безгә автобус бирә, сменаларны күчерде хәзер, халык йөри, отзыв әйбәт, тегеләргә дә әйбәт бит җитәкчеләргә. Шунда мине алып киттеләр моннан район культура йортына, шул театрыма килеп кердем инде. Әлмәт театрына, үзебезнең театрга. Шулай яшәлеп калынды, эшләнеп. Бик популяр шагызда Казан тартмадымы? Казанга китим әле уйлап, Әлмәт театры менә сезне канәгатьләндереп бетердеме? Чынлап та Әлмәт театры Юк, беләсезме, ул Казан бит инде. Ләкин Шәхсәнәм ханым Әсфәндиярова безгә танцы биюләр буенча киләйде. Ул театрда юк. Син Камалда эшләргә тиеш. Юк, сез нәрсә мин әйтәм. Ничекләр бит әле. Шикилләрдә солтан булганчы, үзеңдә ултан бул дигән әйбер бар мин әйтәм. Юк, мен сөйләшеп карыйм дигән. Мин күз алдына китерәм. Алар ниндидер бөек миннән дә югары кешеләр, актерлар барса да, югыйсә Равил абый бер әйткән иде инде. Бездә мөгеззә түгел бит, ана Әлмәт театрында Камил Валиев, Шлифат, Зариповлар эшләр бит, дип шул кешеләр бит. Юк, миңа Камал театры ул инде бер илаһи бер уҗмах кебек. Аның кешеләре дә шулай кебек тыела. Нигәдер? Мин анда югалып калырмын сымак тыела, битермен сымак. Шуңа күрә үземнең Әлмәт. Үземнең Әлмәт. Сыгны буй мәхәббәт гөрүләрендә уйнадыгыз бит. Мәхәббәт иркешендә аның бит барыбер минус яклары да була. Искиткеч. Мәхәббәт. Мине сәхнәдә мәхәббәтне уйнayım дип уйнамаганмындыр инде, ләкин бит без менә безгә әйтәләр инде. Без Дамира Кузаева бит инде юк, чынлап ирле хатынлы алар. Авылларда бит инде сырлар Луиза кыз уйнады бит инде, минем иптәшем Султанова. Аңа әйтәләр, ничек яшисең син? Каралы үгешәләр бит, менә шундый әйберләр була инде. Без андый нәрсәләр уйламыйбыз, партнер. Халкыбыз безнең бит инде теге ничектер мутра хәзерәк.
шулайрак кабул итә. Татар халкы бигрәк тә бит тегенде менде кыек-мыек нәрсәләрне яратмый. Аларга дөрестлек булсын. Андый сораулар булгалады. Булгалады. Менә Луиза белән икебез бер үк театрда, Луиза миннән алда килеп эшләде инде 6 еллар. Авырлыгы нәрсәдә? Ул менә соңгы еллар гына тыйыла башлады. Юкса инде кимчелекләр була бит. Менә ул примерно чыгара. Аннан китә инде сүз, мин әйтәм, юк. Юкса күрмәскә генә кирәк бит инде. Менә шундыйрак агызыглар, ул яхшылыкка, аның өчен җаваплылык хисе тою шея. Икен ирле хатын эшләгән вакытларда. Менә шундый әйтәгә, о, менә ул әйбәт дигән әйберләр юк. Тагын яңа рольләр, уйнар идегез барыбер алга таба ничек карыйсыз? Беләсезме, мин шактый, миннән сорыйлар, сез бәхетлеме? Мин әйтәм, бик бәхетле. Ләкин бәхетнең төшенчәсе төрлечә. Берәү былай бәхетле, берәү тегеләк. Ә мин үземнең иҗатым белән бәхетле. Мин әле бүгенге көндә дә әйтәм, мин төгәлләнгән иҗат кешесе дип, өлгергән актер дип әйтәм, миңа күп генә исемнәр таксалар да. Менә ничектер шундый күңелемдә. Мин әйтәм, әле китү театрдан китәргә кирәктер шуннан да. Ләкин күңел театр белән яши бит инде барбыр. Менә әзерләнәбез. Мин репертуарга, минем спектаклем бар икән әле монда 3 спектакль әле. Аңа 3 көн алдан әзерләнә башлыйсың. Планнары шул. Хуҗабикәбездән тора безнең Фәрида ханымнан. Ул бик игътибарлы безгә. Ул безне саклап кына торда. Кирәк вакытта конкрет бер генә сөйт, аның белән бер бәхәсләшеп торырга кирәкми. Всё. Менә шулай итеп. Әле бар уйнамаган рольләрегез бардыр, бар күңелдә калган. Юктыр. Хәзер нәрсәдер хыялланулар юк. Әмма ләкин менә әйтеп үттем бит инде күп кенә рольләрне кабаттан уйласаң бөтенләй башкача яңгырашын табар идем кебек. Бирсәләр уйнабыз, ләкин каядыр менә шундыйрак мин уйнарым. Аның инде уйналган бит инде Крион уйналды, шул патша нәрсәләр, геройлар атылды дип әйтәм инде атылга бөтен кеше кызга, ләкин мин юк, эшләптер. Юк, хәзер менә шул инде тыныч кына, матур гына шушы үз театрымда, үз йортымда безнең өчен туган йортыбыз бит инде. Гомер шунда үтте. Нинди генә режиссерлар белән эшләмәдек. Коллектив белән, менә ул режиссерларны чыгарта башлады без. Тамара ханым белән башладык читтән. Гел бер калыпта утырабыз. Әйдәгез әле уйлыйк әле. Ул бит яңа азык безнең өчен, актерлар өчен яңа азык, режиссерлар килү. Ләкин бер ягы бар, режиссерлар безне бик карап бетерми бит. Biz уйнап кына чыктык, менә монда шул штампы китә. О, режиссерга ошый. Гаҗәеп әйбәт ди. Ләкин без аны күрдек инде аннан дибез. Ләкин табырга кирәк. Алар бит актерны постоянно карап йөрми бит, һәр вакытта шул бер карый да күрде. Менә шундый әйберләр бар. Ну кирәк алар һәммәсе дә. Үсеш өчен кирәк театрның. Театрыбыз гаҗәеп бит. Карагыз әле безнең кайтып кергәннәр фестивальләрдә. Без дә ярып барабыз кайсы вакыт. Театрга бармаган көннәрегез ничек үткәрде? Нәрсәдән танышып Минем шөгыльләрем җәй балык. Мин табигать бик яратам. Мин кайтып кермим инде. Вакытым бар икән, шуңа күрә кыш көне әле театрымда булу, уйлыйм да карап әйтәм, кыш нишләр идем мин? Театрда үтә, аңа әзерләнә, аны җинларга кирәк бит әле гәүдәң нәзрәк. Ичке дөньяны әзерлисең ул нәрсәгә. Әҗәй икән балык суы, менә көтә мин сагынып. Табигать. Мин сөйләйм үзебезнекеләргә, сез мин әйтәм, дөньяның тәмен белмисез. Карагыз әле, ул кояш чыгу иртә белән төнгә конарга барабыз бит. Ул сандугачлар, ул сихри бер дөнья. Аны сөйләп кенә аңлап торган түгел. Су өстенең тынычлыгы. Белмим. Ул рәхәтлек бирә, яшәргә дәрт бирә. Азаптан бер монологыгызны сөйләгәнсезме? Ул фалла нинди монолог менә бит әле юк хәзер килә. Берничә ел. Нинди спектакльләр менә бит бүгенге спектакль. Юк. 1 сентябрь җитүен теләмим. Юк. Алар тагын мәктәпкә барачак. 7-нче сыйныфка. Юк. Иртән торсам, һәр вакыт башымда бер уй бутала. 1 сентябрьне ничек үткәреп җибәрермен?
Мен китебімді сұрадылар. Чөнки мен қарт. Оларға яшьләр кирәк. Юк, мин үпкәләмим. Үпкәләргә кирәк, мин шулай тиеш. Мин қарт, алар яшьләр. Ләкин барбыр кыен. Күңелгә нәрсәдер авыр. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.